Шын айтабыз ма? Нина. Ак бураннарны йырлайбыз. Yok, прикольный. Прикольныйларны уйларга кирәк, алабай. Башта миңа. Замечательная. Бер ярым бар ие, нык матур. Язлар җиткән чакта, кышлар киткән чакта, сагышлардан кайтырмын. Язлар җиткән чакта, кышлар киткән чакта, сагышлардан кайтырмын. Ярсы баккан чишмә болын күлләрендә, сагышлардан кайтырмын. Язлар җиткән чакта, кышлар киткән чакта, сагышлардан кайтырмын. Ярсы баккан чишмә болын күлләрендә, сагышлардан кайтырмын. Язлар җиткән шулай болыннары, шулай язлар җиткәч кайтырмын. Эх, матур җыр.